Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Хәзер әйдәгез гомер көзен искә төшерүче көзләрнең сентябреннан октябрена күчик. Әнә шулайрак сүз тоткан идек без үткән тапшыруларның соңгысында. 2022 елның айлары буйлап сәяхәттә. Бүген исә күркәм юбилейлар хакындагы игелекле икелеләр, җыр, моң, шаяру һәм шуклык тулы мавыктыргыч телевизион хикәяне бергәләшеп укуны дәвам итәбез. Үткәннәрне матур итеп искә ала. Безнең тапшыруда әнә шулай январь да узды, аның артыннан игътибар дуслар, елның 2нче айы, иң кыска ай, февраль куа килде. Үзенең быел 28 көне белән. Яшәешебезгә елда яңа бер сулыш бергән ямьле язларга керәбез. Казан утлары нурларын идел суы насипсә, май айы быел үзенең җылы нурларын ике талантлы казанлыбызга бик күпләп бүләк итте. Игелекле икелләр тулы 2022 елның юбилейлы календарына күз атып, мавыктыргыч сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм бергәләп елның 2дән 1-ен тамамлаучы җылы июньгә керәбез. Киләчәктә дә бар булган элемтәләребез, ышанышларыбызны акласыннар идеслар. Бер-берегезгә бары тик яхшы элемтә мөнәсәбәттә булырга язсын һәммәгезгә. Телефоннардан сөйләшкәндә дә, якыннан куллар кысышып, кочаклашып аралашканда да. Алло, кем әле бу? Телефоннар шалтырыйлар, сине һаман юк. Айлар үтә, еллар үтә, күңелеңдә мин юк. Мин Саба якларына юл алдым. Һәм инде бераз алгарак китеп сүз йөртсәк, сезгә дә җиткерердәй тамашачым, кызыклы берничә мәгълүмат та таба алдым. Хәзер әйдәгез алтын кызларда үзләренең юбилейларын билгеләп үткән күркәм шәхесләрне искә алыйк. Алтын көзнең октябрендә җырчы, Татарстан Республикасының халык артисты Габделфәт Габдрахман улы Сафин да үзенең хәзер инде 60 яшьлек моң иясе булуын исбатлый алды. Үзе башкарган күп санлы матур җырлары аркылы билгеле. Хәзер 60, кайчан гына 40-50 иде бит үзенә. Игътибарыгызга, Габделфәт әфәнде 2008 елда үзенең 45 яшьлегенә башкарган җырны тәкъдим итәбез. Җырның исеме дә без эзләгән 2 саннан тора. 40-50 яшьләрдә дип атала. Аны язучылар да 2 Айдар. Айдар Минхаҗев сүзләренә Айдар Тимербаев композитор буларак көй язган. Тыңлыйбызмы? Ömrünün ortası diler 40-50 yaşlarını Oylamay
әле бу хакта, инде 40-та булсак та, күңелләр бит яшәле. Ömrünün en matur çağı başlana bit 40'ta. Yaşlar bizge kızıksınlar, min olarga kızıkamam. Ömrünün en matur çağı başlana bit 40'ta. Yaşlar bizge kızıksınlar, min olarga kızıkamam. Ötte bizni 40 yakta, 40 türlü işimiz. Nindi bulsa da zamanı şın iterge hıyallarını jite bugün tüşübüz. Ömrünün en matur çağı başlana bit 40'ta. Yaşlar bizge kızıksınlar, min olarga kızıkamam. Яптыфәткә 60 булса, әмне аның әтисе Габдрахман әфәндегә почти 2 рәтә артык 100 яшь тулды быел. Буңайдан Яңа гасыр телеканалында әлеге озын гомер иясенә багышланган фильмда күрсәтелде. Безнең тугры тамашачылар хәтерлиләр булса кирәк. Әтиемнең 83 яшендә язылган бу кул язмасы нәкъ менә шушы шигъри юллар белән башланып китә. Бөек ватан сугышы һәм аннан соң булган баштан узган күргәннәрен içine сыйдыра алмагач, кәгазьгә генә булса да язып калдырырга тырыша. Ел баласы булмыйча торганнар. Ничә елдан соң гына дөньяга килгән. Яшь турында сүз киткән икән инде, бүген тагы бер талантлы шәхесне җырчы, педагог, профессор, кабатламас тавышлы опера сәнгате вәкиле Зөләйха Гатаулла кызы Хисматуллинны искә аласы килә. Инде күп тапкырлар искә алган 2020 елның ноябрендә ул да үзенең тулы гасыр кешесе булгандыгын 100 яшен билгеләп үтәр иде, исән булса. Гадәттәгечә якыннары, дуслары, укучылар белән бергә. Биргән гомерне хавыф хәтәр кайгы хәсрәт тик үзмәсен багырны тормыш мәшәкате диеп дөнья куган булабыз кайчагында моңсу булган уйлар белән тулабыз Худай бирсә бирсен иде uzun bulgan ömrüne Күпме теләсәк тә Язмышлар төрле Худай бирсә бирсен иде Uzun bulgan ömrüne Күпме теләсәк тә Язмышлар төрле 2022 елның ноябрь хакында сүз йөрткәндә күңелем әрнеп куян, моңаеп куян. Юкса барда кирисенчә булырга тиеш. Чөнки мин үзем дә
шушы ак карларны каршы алырга омтылып торган көзнең соңгы аенда дөньяга килгән. Ә моңаюның сәбәбе менә нәрсәдә. Казаннан Казанга тапшыруының йолдызлы кунагы, дөнья күләм танылган җырчы Ринат Ибрагимов исән булса, быелгы ноябрь аенда без аның белән бергәләп аның 75 яшьлек юбилеен билгеләп үткән булырбыз. Ринат Ибрагимовның кинәт киселгән гомере хакында аянып сүз тотканны аңлап сизенгәндәй, табигать тәне безнең кебек карлы яңгырлары белән моңая, елый сыман тоелды миңа. Тырыша-тырыша юбилейлы тапшыруны видеога төшергән мәлләрдә. Күз алларыннан аның горур кыяфәте, сәхнәләрдә дәртле тоткан мизгелләре агылып үтте. Kulaklarda güçlü, kavatlанмас тавышы яңгырады сыман. İdil yarlarına nurlar sibir, matur bulup ata bezdatan, tamşı gülü yaktı tuğan ilim, mefil birgen şirin Tatarstan. Ә бит нибары бер ел элек аның белән без зур грандиоз планнар корып, ноябрьдә юбилеен, талантлының олуг гомер бәйрәмен бергәләшеп, гөрләтеп, Казанда уздырыбыз дип серләшеп, сөйләшеп утырган идек. Икәүләп. Насыйбы булмады кызганыч. Әмма шулай да хәзер җиткергән моңсу мәгълүматкә мин күңелле бер эчтәлек кертергә уйладым. Уйлап эзли торгач, таптым бит барыбер. Инде арабызда булмаган талант иясенең, якыннарының да, телевизор караучы тамашачыларның да яңа елны истә тотып, кәефләрен күтәрү юлын, ысулын ике сүз белән генә әйткәндә. Кыскасы, Яңа гасыр каналы йолдызлы героебыз гаиләсенә буйлысы үз кыш бабайы һәм бүләкләр белән килгән иде. Күз яныма мин икәүләп күңеллерәк булыр дип, җырчы моңлы кар кызын да чакырдым. Казанның матур кишләрен искә ала, Мәскәү кишләренә дә килеп кердек бит. Ә син беләсеңме, без бит мәшһүр Ибраһимовлар йортында хәзер. Чынмы? Әйе. Нинди улы сөенеч.
талант иясенең матур гаиләсе белән җырлы-моңлы очрашуны тулысы белән тамашачылар Казаннан Казанга тапшыруының алдагы чыгарышларының берсендә күрә алачаклар. Ә хәзергә күркәм героебызның матур гаиләсе, якыннары янәшәсендә күргән игелекле икелләр белән бәйле нибары 2 кызыклы мәгълүмат. Һәм юбилярның улы башкаруында бер матур көй дуслар. Балаларның яраткан бабалары быел иҗади мөнәсәбәт белдергән. Якынлашып килүче яңа елга карата. Сюрприз ясап барсына, киләсе елның символы булып торган 2 озын колаклы, кстати, апак куян үстереп, бала-чагаларны шатландырган иде. Үзләренең гаилә зоопаркында яшәгән икенче төр җан ияләрендә күрсәттеләр безгә балалар. Булары әнә инде 2нче кабат озын сүзен кулланып мөрәҗәгать итүне таләп итүче, тизлекне үз иткән озын койрыклар. Алары да опять-таки без икеләр эзләгәнне белеп диярсең, икәү биредә, тамашачы дуслар. Кыш бабай, әппипәр! Молодец, Атюла. Тамашачы дусларым, узып баручы елның айларын җырлый-җырлый санап бетерәм инде диеп, ашкынып декабрьгә якынлашу белән минем башкаема башка төрле уй-фикерләр керде. Һәм кабаттан сезне таң калдырып, мин хезмәт эшләре, һөнәрләре белән бары тик тирән акыл тирәсендә бетерелгән күркәм юбилярлар белән таныштырга булдым үзегезне. Алар да бит кайчандыр моннан зак еллар элек кайнашканнар Казаныбызда. Моннан 230 ел элек кышның 1нче көне 1 декабрендә танылган математик геометрия өлкәсендәге алыштыргысыз белгеч Николай Иванович Лобачевский дөньяга килгән. Ул 9 яшында Казанга күченеп килә һәм бар калган гомерен татарның баш каласында кичерә. Шул дәврдә зур эшләр башкарган төгәл һөнәр иясе. Араларында бик тә җитди фәниләре дә бихисап. Килә җиргә, кеше китә, кала бары аның эзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала әйтелмәгән сүзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала әйтелмәгән сүзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала җырланмаган җырлары. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала үтелмәгән юллары. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала үтелмәгән юллары. Килә җиргә, кеше китә, үзе белән бар серләрен алып. Кеше килә җиргә,
Балларга салып Кеше килә җиргә, кеше китә, хуш дияргә хәтта онытып. Кеше килә җиргә, кеше китә, калган кеше кала ут йотып. Кеше килә җиргә, кеше китә, калган кеше кала ут йотып. Тапшырыбызның юбилярлар циклын моннан бір ай элек Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрипулы Шаймиевка 85 яшь тулуын искә алып башлаган идек. Әлеге легендар шахматның шахмат уенына битараф булмагандыгын күпләр белә. Шахматчыдан башлаганбыз икән, күркәм шәхесләр хакында җылы, урыны белән җырлы моңлы тапшырыбызны шул хактагы мәгълүмат белән тамамлык таны. Юбиляр шахматист хакында сүз тотып 1912 елның декабрендә моннан 110 ел элек тагы бер чын мәгънәсендә акыллы милләттәшебез, шашка һәм шахмат буенча халыкара оста, СССРның ат казанган тренеры, РСФСР һәм СССР чемпионы Рәшид Хибәт улы Нәҗметдинов дөньяга килгән икән. Күрәбез, дуслар, бу күркәм кешедә юбиляр бүген. Алай гына да түгел. Ул әле безнең кебек киң кырлы шәхес тә булган ахры. Спорт өлкәсендә генә күрсәтеп калмаган үзен. ТССРның ат казанган мәдәният хезмәткәре исеменә дә лаеклы кеше дип табылган заманында. Менә сиңа мә шахматист. Әнә шулай без 12 ай буйлап кыска гына сәяхәт кылган арада сәгать телләре дә әкияттә сыман 12-гә якынлашып баралар икән. Бик тиздән шаң сугып һәммәбезнең яшенә тагы бер ел өстәләчәк. Ә күңелләр оптимист булсаң әгәрдә, һәр вакыт 18-дә, 20-дә. Үзегез беләсез, минем кебек дөнья күргән, хәзер инде күркәм юбилярлар хакында да хайран күпне белгән тамашачы дусларым. Бүген исемнәре аталмаган 2022 елда түгәрәк даталарын билгеләп беткән башка юбилярларны да махсус кытламадылар дип һич кенә дә үпкәләмәскә өндәп тәбриклибез без аларны да улуг бәйрәмнәре белән. Якынлашып килүче Куян елында кишер генә түгел, Куян яраткан кәбестәсе дә насип булсын, бераз гына булса да һәммәбезгә. Юбилей туган көннәрдә, башка бәйрәм мәҗлесләрдә булгалап, әфлисүндәй тәмле татлы ризыкларын авыз итәргә дә, күңелегезгә килердәй кыйммәтле бүләкләрен алырга да язсын сезгә. Үзегезгә дә шундыйларны башкаларга бүләк итәргә мөмкинлекләр туып торсын һәрчак. Кыскасы, бары тик дәрәҗәле, авторитетлы, булдыклы һәм күркәм кеше булып яшәргә насыйп итсен һәммәгезгә. Хәзергә пока. 2023 елда янәдән зәңгәр экраннар аша ихластан елмаешып, очрашып күрешкәнгә. Һәм гадәттәгечә көлеп һәм шаярып. Җырлар җырлый, серләр сөйли, гөрләшеп аралашканга кадәр. Якынлашып килүче яңа ел белән һәммәгез. Бәхетле булырга туган без бу җиргә һәрбер җан шуңарга омтыла. Сөелеп һәм сөеп мәхәббәттән киеп яшәүләре шулай тора. Йортыгызда булсын иминлек, тынычлык, бәхетле тусымнар сабыйлар. Барасы юлыгы сикәлтәсез булсын, сөенеч китерсен алтамнар. Йортыгызда булсын иминлек, тынычлык, бәхетле тусымнар сабыйлар. Барасы юлыгы сикәлтәсез булсын, сөенеч китерсен алтамнар. Йортыгызда булсын иминлек, тынычлык, бәхетле тусымнар сабыйлар. Барасы юлыгы сикәлтәсез булсын, сөенеч китерсен алтамнар. Барасы юлыгы сикәлтәсез
бысы сыйыныш китерсен алтамнар. Барасы юлыға сикәлтәсіз бысы сыйыныш китерсен алтамнар.